Исемсіз біз Татар радиосы хитлары концертына бағышлаған матбугат конференциясын башлибыз. Наша пресс-конференция проходит на 2 государственных языках. Вопросы можете задавать как на татарском, так и на русском языках. Мен біздің қонақларыбызны тәқдим етем. Дина Гереева, Татар радиосы радиостанциясы шілтәрі директоры. Гүлназ Сафарова, Татарстанның атқазанған артисті, Татар радиосы хитлары концертын алып барушысы. Эльмира Сулейманова, Татар радиосы хитлары концертында катнашучы жырчы, һәм безнең килеп җитәчәк Филус Кахиров. Шулай ук Татар радиосы хитлары концертында катнашучы, һәм Айваз Садыров, Татар радиосы радиостанциясы шелтәре директоры. Һәм бу концерт турында мәгълүмат бирер өчен мин сүзне тәкъдим итәм Дина Гереевага. Дина, рәхим итегез, сөйләп китсәгез иде бу концерт турында нәрсә көтә безне? Хәерле көн, коллегалар, хәерле көн, журналистлар. 27 октябрь көнне традиция буенча Татар радиосы хитлары узачак. Без инде 3нче ел рәттән бу концертны уздырыр алдыннан 3 ел элек уздырыр алдыннан ничек кенә халыкка җиткерергә микән яңа форматтагы концертны дип уйлап узгач, без шундый фикергә килдек. Тере уен каралары белән живой инструментальный ансамбль дип аталган ул эстрада телендә шундый концерт оештырырга булдык. Чөнки хәзер концертлар бик күп, алар төрле, алар булырга да тиеш, ләкин безнең Татар радиосы хитлары инде ул ничектер аерылырга тиеш дигән мәгълүмат белән без коллегалар белән шундый фикергә килеп, инде 3 ел рәттән бу авыр концертны без оештырабыз. Авырлыгы нәрсәдә? Авырлыгы җырчыларның төрле булуы әлбәттә һәм җырчыларның репертуарында булган һәрбер җырны тере инструменталь ансамбльгә уйнату ул бик авыр һәм артистларның графикларына туры китерик, репетицион вакытларны да алып шул яклары бик авыр һәм әлбәттә бу финанс чыгымнарда күп таләп итә. Ләкин без бу эшкә алынганбыз икән, без инде моны алып барабыз һәм быел да ала берсә шул Татар радиосы хитларында барыгызны да дәшеп калабыз һәм әлбәттә яхшы концерт булыр дип өметләнәбез үз ягыбыздан. Рәхмәт. Менә Гөлназ әйтеп китсәгез иде, бу концерт дөрестән дә тере инструменталь икәнен һәм анда фонограмма юк икәнен тамашачылар ничек белә ала? Әйе, без моны суграк әйтәрбез дигән егеме, хәзер дә әйтә алабыз. Хәзер бит инде бик күпләр без тере тавышка җырлыйбыз, без плюска җырламыйбыз дип әйтергә яраталар, ләкин без беләбез, кызганычка каршы бар шундый җырчылар дип әйтик, ну плюска җырлыйлар, әйме. Ләкин менә без Айваз син дә миңа хәзер кушыла аласың, әйме. Бар берничә момент кешенең тере тавышка җырлаган ничек белергә соң. Булар барысы да бик җиңел, бик җиңел тикшерелеп карала. Иң беренче чиратта тавыш, менә тасмага, аудио тасмага яздырылган кебек, шундый саллы гына, бер төрле генә яхшы гына язылган булырга тиеш түгел, чөнки кеше бит интерләй җырлый, аның эмоцияләре, аның хәрәкәт итүләре, алар барысы да тавышка чыга. Шуңа күрә әгәр дә барысы да шундый ипләп кенә, җайлап кына яңгырый икән, нәкъ сезнең яраткан видео язмагыздагы кебек, аудио язмагыздагы кебек, радиодан кебек шундый әйбәт кенә яңгырап чыга икән, ул инде димәк, бәлки бу плюстер дигән шик тудырырга мөмкин. Мен де бұл шушы концертқа Гүлназ Кушылға сұраға шүйінде мен де қосылып кеттім. Шушы концертқа келгенде біз бетіне тере инструменталь тавыш, инструменталь ойын құралларына башқарылады дек. Һәм хәтта техник яқтан мындай концертны җырчы башқара алмый плюска. Чөнки музыкантлар тере уйнап, кайдышандыр кайдадыр яздырылган тавышны икесен бергә кушып бик кыен ул. Беренчедән, икенчедән инде радионы эчтән белешү кеше буларак һәм радиода яңгыраган җырлар аркылы тагы бер усул тәкъдим итәсе килә плюсны минустан аерырга. Балай булмый, плюс белән фонограмма белән тере башкаруны аерырга. Ул да булса, менә радиода популяр җырлар алар гел яңгырый һәм кеше теләме, теләмиме, ул инде шушы яңгырашка ияләнә. Шушы тавышның шулай чыгуына, тавышның шушы сыйфатына һәм әгәр дә концерт вакытында, концерттан, сәхнәдән нәкъ радиода яңгыраган
җыр ишетелә икән сиңа менә. Нәкъ чөнки кешедә ул сакланып бара хәтердә хәл бер җыр күп тапкыр яңгыраганлыктан. Һәм әлбәттә инде син шуны тәңгәлләштерәсең икән, әлбәттә бу очракта уйланып карарга мөмкин. Шуннан да бу тере рәвештә башкарыла микән җыр дип. Әйе, һәм тагын бер моментка игътибар итә аласыз, хөрмәтле журналистлар, без моны тамашачыларга да сөйлибез, диме? Тереләй җырлыймы, ул тереләй җырламыймы? Кешенең менә кан тамырлары бар, әйме? Кан җырлаганда менә булай күнәсиләргә була. Һәм минем бернинди эмоциям юк, ләкин минем тавышым яздырылган булса, минем тавышым чыгачак, әйме? Мин монда менә миңа җырчыларны Азат әйе дип утыра, җырлаганда да, сөйләгәндә дә кан тамырлары бүртә, син эмоциональ һәм синең чылап та тереләй сөйләвең, тереләй җырлавың күренеп тора. Һәм анысы миңа там бер кызыклы факт әйткәннәр, белем җырчылар килешерме, юкмы? Плюска җырлаганнар, ягъни фонограммага җырлаганнар, күбрәк ишарә хәрәкәтләр ясыйлар. Чөнки кеше психологик яктан ул менә теге тереләй җырлаганда ул бит үз-үзенә ышанып җырлый, менә син кая киттең дип мәсәлән, әйме? Ул үзенә ышанган. Плюска җырлаганда ул үзенең тәнен кая куярга белми, аның тавышы бит инде аерым бара. Ул күбрәк хәрәкәт, авыз икеледә тизрәк ачылырга мөмкин, анысы инде беренчелек тапкыр җырлаганнарда. Микрофон тегеннән да китәргә мөмкин, әйме? Шуңа күрә игътибарлы тамашачы. Әлбәттә бар кешеләр теге мәсәлән, дине ул безнең бу фонограммага җырлый. Бу фонограмма җырламады. Ул аның колагы инде ияләшкән. Колагы ияләшмәгән кешеләр һәм менә шушы фонограммага җырлыймы, юкмы дип шикләнеп утырасы икән. Менә бу берничә әйберләргә генә игътибар итәргә кирәк һәм шалт сез аның ничек эшләвен беләчәксез. Шуңа күрә килегез концертка бөтен кешендә төрле җырлавын күрәчәксез. Аеруча Кан тамырларын бүрттереп. Кан тамырлары турында сөйләгәч, аеруча игътибарлы, чиста күңелле, динле тыңлаучылар әле хәтта кеше үз тавышы белән җырлаганда менә монда өстә баш тирәсендә нурланыш та сизергә мөмкиннәр. Изгелек шушы очракта да кеше тереләй җырлый дигән аңларга була. Рәхмәт. Чираттагы сорау Эльмирага. Эльмира әйтеп китсәгез иде, менә тере тавышның өстенлеге нәрсәдә? Исәнмесез барыгызга да. Менә инде җырыңны әзер минуска җырлау ул бер әйбер. Инде инструменталь ансамбльгә кушылгач, ул беренчедән җырың үзгәрә, аның характеры үзгәрә. Дулкындара башлый, инде бик күп җырчыларга шушы инструменталь ансамбль белән эшләүгә килгәндә күп репетицияләр ясарга кирәк. Менә инде җанлы концерт башыннан ук без менә 2 ай атна сайын шушы репетициягә йөрибез, җырлыйбыз. Бик катлаулы эшләрнең берсе ул. Менә инде, ләкин минем өчен иң авыр ул сүзләрне онытмаска. Чөнки үземне әйтәләм, бер җырны да фонограммага җырламыйм да, җырлаганым да юк. Җанлы концертта да без шуның өстендә эшлибез. Ләкин сүзләремне онытам. Инде концертка чыкканда динәгә әйтмәм дигәнем, язып чыгам инде мин. Минем һәр концертта сүзләрем язылган. Я идәндә, я кулымда, менә инде җанлы концертка да шулай эшләргә җыенам, секретарьне әйттем. Зато бөтен концерт тере тавышка. Бөтенсе тере тавышка җырлыйлар. Бик шәп концерт булачак. Димәк, сез кулыгызга карыйсыз икән, димәк, шул мизгелдә без аңларга тиешсез сүзегездән. Кан тамыры чыкмый торгандыр да. Мине кулдан белеп була. Кул каравы. Рәхмәт. Һәм чираттагы сорауны бирәсез килгән иде, безнең иң матур татар эстрадасындагы иң матур дуэтларыбызның берсенә. Азат һәм Алсу Фазлыевлар, менә аларны без күзәтеп баручылар беләдер инде, алар биеп башкара җырларын, алар ничек инструменталь ансамбльгә дә кушылып һәм үзләренең шушы традицияләренә хыянат итмичә дә башкаралар икән. Әлбәттә, инструменталь ансамбльгә җырлау ул бик зур әзерлек һәм инде профессиональ яктан да нык әзерлек таләп ителә. Безнең төрле җырчыларыбыз бар, матур гына басып кына җырлаучылар бар. Менә без инде биеп җырлый торган дуэт. Безгә күбрәк ошый бу характердагы җырларны башкару. Әзерләнәбез, тырышабыз. Хәтта инде өйдә дә репетиция ясыйбыз, ашарга пешергәндә дә биеп җибәрәбез. Биеп бөтенесен дә башкарып, ныклы әзерлек булыр дип ышанып калабыз инде.
менә үзебез концертлар алдыннан да кабатлыйбыз, махсус репетицияларга да йөрибез. Аллага шөкер, Алла бирсә, матур концерт булыр дип ышанып калабыз һәр елдагыча. Инде мин дә әйтеп китим, хәерле көннәр барчагызга да. Бу нәрсә бит әскилә җанлы концерт буенча, бу концертның шын исеме җанлы концерт барсында әйтеп тора. Бик каты әзерләнеп бара. Бу чыктын да эшләнгән аранжировка белән чыгып кына җырлау түгел. Бу инде инструменталистлар, барсы тере тавыш, барсы да төрле музыкантлар. Инде безгә алсу әйтеп китте, бик зур әзерлекләр кирәк дип, репетициялар бара дип. Әлбәттә, монда әле репетиция түгел, үзенне саклау да кирәк. Чөнки бу җанлы концертка килгәндә инструменталистлар безнең кулларын сакларга тиешле бит, төп җаннары кулларында, инструментлары дип әйтәсе килә. Безнең инде ул связкалар, тавышларны саклау, биючеләребезгә аякларын саклау. Монда барсы да бер сәхнәдә бер зур теге җылы, шундый атмосфера барлыкка китерә торган барлык нәрсә дип әйтим, инструментлар, артистлар, биючеләр барсы да җыела торган бер зур елның вакыйгасы дип әйтәсе килә. Рахмет. Һәм инде сорауларга күчик. Журналистларның кемнәрнең сораулары бар? Сорауларсыз килдегезме? Иштәбез. Ул яздырылмый алайса. Сөембикә журналы. Рәхмәт. Хәзер сөйләшеп торганда бит. Карагыз әле, егетләр, кызлар, бу Микрофонга. Микрофонга. Татар радиосы хитлары дип атала бит инде, но хитлар булгач, ул гел яңгыраган җырлар була бит инде татар радиосында. Татар радиосында җырлар яңгырасын өчен бит әле алар артистлар акчада түләргә тиеш булалар. Сез ничек аерып аласыз менә бу хитларны? Акча түләгән җырлар, иң начар җырга да акча түләсә, ул хит була аламы? Мәсәлән, начар җырны акча түләде, ул хит буламы? Беләсезме, монда дөресен әйткәндә, хитны аны акча гына эшләми. Әлбәттә, бу бер инструмент. Теләсә кайсы җырны, әгәр дә радио, телевидение форматына туры килә икән, аны чыгарырга һәм әйләндерергә, ротация дип атала инде ул профессиональ телдә, аны халыкка чыгарырга була. Ләкин барлык, хәтта теләсә нинди зур суммадагы акча түләнеп әйләндерелгән җырда хит була алмый. Халык кабул итәргә мөмкин, итмәскә мөмкин. Көнгә кайбер җырны көнгә 2 тапкыр ишетергә мөмкин. Һәм ул халык теленә, халыкның арасына кирип китәргә мөмкин. Кайбер җырлар 5-6 мәртәбә яңгырарга мөмкин төрле радио станциялардан, халык кабул итмәскә мөмкин. Шуңа күрә әле бу хит булдыруның төп инструменты түгел акча. Шуңа күрә барбер халыкка кайтып кала. Барбер халык кабул итә, яисә кабул итми җырны. Халыкны кабул иткән каян беләсез? Менә бу юл Дине Гараева әйтсә яхшы, булыр ул ход советта безнең. Безнең һәр пресс-конференция, ротация, түләлү ротация, сүзсез пресс-конференция үтми. Бу белмим, бу ниндидер модага әйләнеп киттеме журналистлар ягыннан, ләкин бу бит безнең без коммерция радиостанция, шулай бит, без дәүләт радиостанциясе түгел. Һәм әлеге көндә бөтен илләрдә дә ротация дигән сүз куллана. Бу без уйлап чыгарган әйбер түгел. Җырларга хит ул акча түләп кенә хит була алмый берничек тә. Бу беренче. Хәзерге көндә без инде ничәнче гасырда яшибез. Төрле социаль челтәрләр бар. Акча түләмичә, пожалуйста, Инстаграмга куегыз, контактка куегыз, кая куйсагыз да, әгәр дә ул җырчы ягыннан хит дип санала икән, ул аны төрле социаль челтәрнән хит дип бөтен җырчы аны җырлый алачак. Һәм хит сүзе ул гомумән бөек шәхесләрдә, бөек легенда җырчыларда да хит җырлары алар 1-2-3-4 кенә, алар ел сайын булып тормый. Яхшы җыр әле ул хит дигән сүз түгел. Шуңа күрә мин бу хитлар дип әйтүем, бу елгы хитлар, җәй хитлары бар. Төрле теге тиз яңгырашлы җырлар бар. Кышкы хитлар бар. Бар гомумән теге елгы хитлар, аны бер кеше әлегә хәтлек белмәгән хитлар бар. Белмәгән нишләп. Ләкин ул әз яңгыраган, халыкка җиткерелеп бетмәгән. Яки артист үзе дөрес итеп яңа җырга басым ясып, ул җырны күрмичә,
башка җырга ясаган цель, да? Максат. Шуңа күрә бу сорауга теге менә булай булды дип кенә җавап бирергә мөмкин түгел. Ләкин инде сорау бар иде бит ничек итеп хит икәнен беләсез дип. Монда шулай ук әллә нәрсә белән тавасы юк. Халыкның реакциясе. Җырны радиостанцияда яңгыраганда без бит исемнәрен әйтмибез, кем башкара, яңа җыр вакытына гына әйтәбез дә, халык яза башлый, безнең белән элемтә керә башлый, кем башкара бу җырны, каян табырга бу җырны. Һәм хәтта юлда барганда автомобильләрдән әлеге җыр яңгырый башлый икән, кеше үзе менә ошаткан җырны ала башлый, куя башлый, тарата башлый. Шуңа күрә реакциясын күрә халыкны чыга бит инде ох дип халык күтәреп ала тамашачы кул чаба башлый. Без уйлап куябыз, бу җырышы, бу җырны кабул иттеләр. Кемдер сез әйтмешли ел буе әйләнергә мөмкин ул. Әйләндерә мәсәлән ротациядә. Халык кабул итмәй. Әлбәттә инде андый кеше хитлар концертына эләкмәй. Ләкин нинди генә акча түләсәләр дә, һәрбер җыр ротациягә бирелер алдыннан ныклы хутсовет уза. Тагы бер кат шуны әйтеп узыйк, чөнки акча түләдем дә теләсә кайсы җырны бирдем дигән сүз түгел. Без һәр вакытта сайлыйбыз. Хәтта әгәр дә җырчы бездән киңәш сорый икән, 2 җыр биреп, без бәлки менә монысы яхшырак булыр дип киңәш тә бирергә мөмкинбез. Рәхмәт. Һәм менә безнең тагын бер кунагыбыз килеп җитте, Филус Сахиров. Шират, сезгә соравыбызны биргән, менә бу җанлы концертны үткәрүне сез ничек кабул иттегез һәм өстенлеген әйтеп китсәгез иде, тере инструменталь музыкага башкарылган концертны. Исәнмесез барыгызга да кабул иттегез. Хәзерәк соңга калдым. Репетициялар бара. Хөрмәтле дуслар, менә шуны әйтәс килә. Бу идея барлыкка килү гомумән эстрадага бары тик плюс кына. Чөнки әгәр дә җанлы уен коралларына тере тавышка җырлау бар икән, бу безнең татар сәнгатенең, татар җыр эстрадасын югарыга этәрүче генә булып торучы бер нәрсә. Шуңа күрә мин моны шатланып кабул иттем һәм катнашуыма да бик зур рәхмәт менә җырны сайлаганнар. Илназ Бахның шул карашың дигән җырны башкарачакмын. Менә монда әйтеп уздылар, җыр популяр булырга мөмкин, яхшы җыр бәлки популяр булмаска да мөмкин. Минем әйтәсем килә бик зур рәхмәт, әгәр дә бу җырны Барс Медиа компаниясе сайлап алган икән, әгәр дә тамашачылар тарафыннан ул җыр яратылган дип алар сүз йөртәме сайлаганнар икән, мин бик шат инде. Һәм бу җырны Алла бирсә яратып башкарачакмын. Шул тагын нидә нәрсә дип әйтим. Филус бәлки менә без тере тавышка басым ясыйбыз бит, бәлки бераз җырлап күрсәтер безгә хәзер. Мөмкин булса мин дә шуны сорамакчы идем. Менә ничек дип әйтим, йөгереп килдем, но хәзер концерттан бу кичкенә генә бер үзек дип кабул итәм. Нишләтим соң йөрәгемне, сине ярата инде. Янса яна, кисә көя, син дип җанада инде. Яратасаң да күбектә, яратмыйсың да күбек. Кайчагында хисләремнән йөрисең кебек көлеп. Шулай җиткәндер. Супер. Без концертның бер үзегендә карадык дип әйтергә була. Филус һәм тагын бер сорау бирәс килгән иде. Менә бүтәнебез дә җанлы концертның өстенлеген сөйләдек. Фонограмманың өстенлеген әйтә аласызмы? Юк. Аның өстенлеге юк инде. Рәхмәт. Әгәр дә җанлы концерт, тере музыка уен кораллары, җанлы музыка уен кораллары, тере тавыш, әгәр дә җыр эстрадасының югарыга икән, фонограмма киресенчә түбәнлеккә төшерә менә шул гына. Игътибар итегез, Филус тирләп чыкты.
тереләй җырлый, чөнки әйе, менә бу мин әйткән әйберләрнең берсе билгесе. Мен урланыштан сиздем әле. Тере тавышка җырлауның билгеләрен санаган идек, Филипп, син килгәнче аптырап калма, әйе. Менә тагын бер билгесе. Алай булгач та әйтеп үтәм инде аны. Кемдер әйтә, син тырышып җырлаганга шулай тирлисең, нәрсә булганда, миңа кайчагында игътибар салып берәрсе карап торса да тирли башлыйм. Шуңа күрә әмма нишәмә кеше миңа карап тора. Яра игътибарны башка кешегә җәлеп итәбез алайса. Филус бераз ялытсын өчен безнең рус телле коллегаларыбыз да бар һәм концерт турында кайбас әйтеп китсәгез иде русча. Спасибо за вопрос. Концерт Татарадис — это ежегодный масштабный живой концерт, который уже проводится 3-й год подряд. Если мы имеем... Каждая наша структура имеет свой концерт. В общем, компания Барс Медиа проводит ежегодный фестиваль Татаржира, ТМТВ — это вручение премии ТМТВ, то наша радиостанция проводит концерт уже традиционно, и мы называем его живым, потому что все песни исполняются в живом исполнении под живые инструментальные сопровождения. И почему хиты? Потому что как раз-таки на этом концерте можно услышать хиты, которые звучат на нашем радио, на нашей радиостанции, звучали в течение года и, возможно, всего существования эстрады. У нас есть также концертные номера, песни, которые являются как таковыми уже эстрадными классическими песнями. На одной сцене выступят 30 топовых артистов татарской эстрады. Среди них Зайна Фархаддинова, Элвин Грей, Филипп Кахиров, Анвар Нургалиев, Ильмир Сулейманов, Рамиль Галимджанов, Ирке, Арифат Зарипов, Фазлывы, Асаф Валиев, Айдар Галимов, Ильса Бадреддинова. Всех артистов можно увидеть на афишах, на пресс-релизах. Ведущие заслуженная артистка Республики Татарстан Гульнас Сафарова, главный редактор радиостанции Айваз Садыров. Также в этом году мы еще планируем показать зрителям своих других ведущих, потому что уже часто задают вопросы по поводу того, что это выглядит как монополия, всегда одни ведущие, поэтому нет, в этом году у нас еще будет такой эксперимент. Встречаемся 27 октября в культурно-развлекательном центре «Пирамида» в 17:00. Спасибо за внимание. Biz hitlар турында күп сөйләштек, бәлки кайбер хитларны сез атап та китерсез. Гөлнас, сез әйтәсезме? Нинди хитлар яңгыраячак? Нинди хитлар яңгыраячагын айрым хитларны атап китә алмассыз микән? Өченче ел рәттән булгач, монда хитлар ел сайын яңгырады. Быелгы хитлардан әйтеп китә алам, шул ук Эльмира Сулейманова белән Рамиль Галимҗановның дуэты хит булып бара. Азат Фазлыев ярат кына җыры тиз 1-2 ай эчендә ул хитка әйләнгән җыр. Шулай ук Филус Кахировның аның елда хит бар, ул безнең елда хитмейкер. Шуңа күрә монда һәрбер җырчының үзенең хит дип әйтелгән бу сезонга җыры бар. Шуңа күрә алар ул концертка кертелгәндә. Biz bu составны тикмәгә генә җыймадык, ул составны хәзерге көндә актуаль. Әлбәттә, менә Асаф Валиев бар. Асаф Валиев ул әйтерсез аның нинди хиты бар дип, быелгы аның хиты бар. Без ул хитны 90-нчы еллар хитлары булып керттек. Ул да булачак. Шул үзенең хиты белән. Ихсез матур кызлар. Ихсез матур кызлар. Әйтмә, син авыр сүз. Җырын башкарачак. Сорауларыгыз бармы? Рәхмәт, микрофон. Микрофонга. Мөхәммәтова, Татар-информ. Менә шушы 30 җырчыны бу концертта яңгыраячак. Бүгенге татар эстрадасының без иң популяр җырчылары һәм менә шушы җырлар бүгенге көндә bütün татар эстрадасының иң популяр җырлары дип таный алабызмы? Һәм менә шушы концертка карап без татар эстрадасының ниндер юнәлешен билгели алабызмы? Күз алды алабызмы?
Біз мында катнашкан җырчыларны иң популяр җырчылары дип беренчектә әйтергә хокуклы түгел, чөнки иң сүзе гомумән кулланырга ярамый бу иң сүзен. Рекламалаганда кемдер әйткәндә иң дип, чөнки эстрадада бик күп җырчылар. Шуңа күрә без үзебезнең концерт турында язганда, әйткәндә беркайчанда иң популяр артистлар катнаша дигән сүзне кулланмыйбыз. Хитлар монда. Һәм менә Дине Маратов әйтеп киткәнчә, монда чынлап та менә бу составның хитлары яңгыраячак. Моны без гарантияле алабыз. Монда катнашкан популяр җырчыларның хитлары яңгыраячак. Инде аларга карап эстрадның юнәлешен күзәтә алабызмы дигәндә, минемчә әйе, чөнки бит инде барыбер дә исемле җырчылар, танылган җырчылар, исем алган җырчылар һәм алар төрле тавышка җырлый. Һәм бу эстрадның, бу концерт эстрадның тулаем эстрадның бер чагылышы дип әйтә алабыз без моның турында. Ярыймы тагын бер сорау? Рөстәм бирсен, аннары. Хәзер минем сорау минеке булып чыкмады әле. Монда безнең подписчиклар карап тора, бигрәк тә Күкмара прокуроры. Ул язып җибәрде, Гөлназ Сафарованың фикерләрен керткән идем Инстаграмга. Күкмарадан? Күкмара прокурор Кукморский бар бит Инстаграмчик. Татар эстрадасы прокуроры дип атыйбыз без аны хәзер. Нәрсә дип язган? Синең фонограмма сүзләрен ишеткәндә шундый сорау сорый. Сафарова бөтен эстрада өчен оправдывается-мы ди. Юк, мен беренчектә җавап тотмыйм. Бу бит инде без теге Елмаеп сораган ансы. Әлегә елмаеп. Без бит инде теге җавап тотмыйм. Менә бу плюска, менә фонограммага җырлый, бу фонограммага җырламый дибеме? Без хәзерге вакытта кешенең тере тавышка җырлаган ничек аерырга дигәнлегенә менә монда пунктларны санап киттек. Менә шулай аерырга була, психологлар менә шуңа игътибар итәргә куша. Менә моңа мимика, жестикуляция дип шуны санап киттек. Булай юк, мин беркем өчен җавап бирергә дә җыймыйм. Татар һәркемнең үзенең, менә мин бер фикер укыган идем. Фонограммага җырлыймы юкмы, һәркемнең үзенең башында бит бу. Моңа җырчы үзе генә җавап бирә ала. Без беркемне гаеплый да алмыйбыз, нишләп син менә шулай дибеме? Без менә безнең концертларда, шулык солянкаларда, шулык менә безнең беренче таләп тере тавышка җырларга тиеш. Бу таләп элегрәк ничектер беренче пункт булып бармаса, хәзер без аны беренче пункт итеп куябыз һәм таләп итәбез, диме? Ләкин монда ничектер кемдер менә ул шуңа фонограммага гына эшләп кемдер гаепләп утырга җыймый. Без әлбәттә. Һәм инде шундый сорауны мин бирерләр дип уйлаган идем. Бәлки башка журналистлар, мин сорыйм инде синнән. Син миңа ачыламасың? Юк. Шәхси сораум түгел. Журналистлар арасында ишеткән фикерләрдән туган сорау. Ни өчен Гөлназ Сафарова бөтен проектларда катнаша диләр? Ну, бу сорауны миңа бирәс түгелдер инде. Бу сорауны минемчә концертны оештыручы Дине Гараевага бирсәң яхшырак булыр дип уйлыйм. Ни өчен Гөлназ Сафарова бөтен проектларда катнаша? Бу кызык сорау әлбәттә. Гөлназ Сафарова бездә 15 елдан артык эшләп килә. Безнең проектларыбызның берсе дип атыйм инде мин бу проект дип атарга яратмыйм да. Ләкин бу юлы проект дип атачакмын Гөлназ Сафарова проектын. Ул килгәндә безгә карата, Татар радиосына карата, Барс Медиа исеменә карата бик күп имеш-мимешләр йөрде. Нәрсәгә алдыгыз сез ул кызны? Сөйли белми, тарта, ахрысы, тавышы юк, әллә нишләгән, сез нишлисез? Гомумән эстрадага кагылышлы сүзләр йөртсәләр дә, алып баручыларга карата да фикерләр йөрттеләр. Без 1-2-3 ел тынычлап кына бу фикерләрне үзебезгә барлап утырып тордык та, менә бер 3-4 елдан Сафарова исемле, Гөлназ исемле Сафарова кеше бөтен безнең концертларда чыгыш ясый башлагач, бөтен государственный мероприятияларда да алып баручы булды. Бу минем өчен һәм безнең компания өчен горурлык. Хәзерге вакытта Гөлназ Сафарова ул зур чараларны алып бара торган кеше һәм без аңа ышандык һәм ул безгә ышанды ул вакытта һәм менә шулай барлыкка килде Гөлназ Сафарова. Нишләп ул бөтен проектларны алып бара? Мин әйтмәсем, ул бөтен проектларны алып бара дип. Безнең татарча солянка проектлары бик күп алып баручылар алып бара. Шулай Айваз Садыров, Гөлназ, Рамил Шәрәфиев бик күп анда алып баручылар һәм зур проектларны әлбәттә татар җыры фестивальләре, татар радиосы хитлары әлбәттә Гөлназ Сафарова алып бара, чөнки ул алып баручы
ролында Татар радиосында бик күп ел дәврендә эшләгән кеше. ТМТВ премиясында сез үзегез беләсез, 6-7 алып баручы булды, анда Гөлназ белән Айбас гына түгел. Шуңа күрә, как говорится на русском, любой концерт проходит с каким-то хедлайнером, да? Вот среди ведущих хедлайнером, наверное, на сегодняшний день есть Гульназ Сафарова. Вот, ответ таков. Сезгә Фәрин татарчагыз бик әйбәт хәзер. Татарча бик әйбәт сөйлисез хәзер. Мин гомумән татар мәктәбен бетергән кеше шуңа күрә мин гел яхшы сөйли дирем татарча. Узак сөйләшкән, ишеткән юк шәхсән минем. Кирәк Татар радиосына сөйләшербез. Ләкин булса Гөлназ турында бер-ике фикерне әйтим әле. Чыннан да менә шушы сорауны сорыйсыз, ләкин үзегез җавап беләсез кебек, алып баручы бит әле ул чыгып сөйләү белән түгел. Алып баручы ул берничә сыйфатны берләштергән образ, ул да булса тышкы кыяфәт, интеллект, сөйләшә алу, телне белү, җиткерә алу, мимика, буларның барысында кушып, әлбәттә инде килеп чыга яхшы алып баручы. Һәм миңа калса, менә шушы сыйфатлар тупланганын сез үзегез дә яхшы беләсез, һәм алайса әйдәгез тәкъдим итегез икенче хатын-кызлар арасыннан икенче бер кандидатура тәкъдим итегез. Миңа калса сез тәкъдим дә итә алмаячаксыз менә шушындый форматтагы концертларны алып баручы булара. Миңа калса монда җавапны бөтен кеше белә, ләкин теге нигә алай? Гөлназны бит кемдер төртеп кенә, кемдер кертеп кенә чыгарган әйбер түгел. Халыкка ошый, халык белә, халык бәясен бирә, подписчиклар да монда факторларны үзегез дә беләсез. Бу сорау миңа калса мәгънәсез дә бераз гафу итегез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Рүзилә. Аннары. Менә шушы 30 җырчының битендә бөтенесенең әйбәт вокалы юк, Филусника кадәрәеме. Шуңа кара, шуңа күрә сез начаррак сыйфатлы җырлар тәкъдим итү, начаррак сыйфатлы җырлар тәкъдим итү булмыймы ул халыкка? Сез бөтенесендә Филус кадәргә тарттыгызмы әллә инде? Ниндидер юллар белән. Сорауы ничегрәк яңгырады, аңлап бетермәдем. Сорау сезнең хәзер начар сыйфатлы җырлар ишетелмәячәкме халыкка? Чөнки ул 30 җырчы бөтенесе яхшы вокал белән җырламый. Сезнең өчен начар сыйфатлы җырчы кем ул хәзерге көндә? Ярыймы шул сорау бирергә? Сезнең өчен менә мин гомумән эстрада тыңламыйм, гафу итегез. Алайса сез ул сорауны ничек бирә аласыз? Начар җырчы дип. Һәр җырчының үзенең тембры бар, үзенең мелизматикасы бар, үзенең белмим анда стиле бар, яшьләр проекты бар. Ул начар җырчы түгел. Начаррак вокалы, әлбәттә без менә кибеткә барганда без сөтне сатып алганда бөтен сөттә бер үк сөт түгел бит. Аның аерыла составы буенча, анда жирности буенча, бөтен яклары буенча. Шуңа күрә әлбәттә һәр җырчының үзенең вокаль данныйлары бар. Һәм әгәр дә алар Филус кебек җырламый икән, бу начар вокальный данный дип әйтеп булмый. Әлбәттә бар классический академ тавышлар, әлбәттә бар эстрада тавышлары, әлбәттә бар яшьләр проект, әлбәттә бар белмим анда хип-хоп, төрле жанрдагы җырчылар. Бу начар вокаллы артистларны нәрсә дип әйтәм? Тәкъдим итү концерты түгел. Бу һәр җырчы менә бу концертта үз вокалын күрсәтә торган концерт, күрсәтә ала торган концерт бу. Бөтенесе менә шу оркестрга кушылып җырлый ала. Әлбәттә, алар бөтенесе җырлаячак. Нәкъ менә теге әйтеп китсәк, нәкъ журналистлар кебек инде бар первоклассный язучы журналистлар, име? Шалт аның шундый мәгънәле яза, эчтәлекле яза, сүзгә туры килә. Ә бар бик сыйык кына язучы журналистлар. Ә бар гомумән сары әйбер эзләп, күпертеп кенә үзеннән уйлап чыгарып язучылар. Шуның кебек бит инде, име? Артистлар да шуның кебек. Без һәрберсе өчен җавап тота алмыйбыз. Әгәр дә монда репетициялар бара, кеше килә, төрле тавышка кушылып җырлый. Без әлбәттә әйтә алмыйбыз, бөтенсе Филус кебек җырлый, аны килегез, без сезгә гарантия бирәбез дип. Юк, әлбәттә. Артистларның татар эстрадасы да шул журналистика кебек төрлеләре бар, кешелек дөньясы кебек төрлесе бар. Шуңа күрә без һәрберсе өчен җавап бирә алмыйбыз. Дин әйткәнчә һәрберсенең үз тембры, үз җыры, үз вокалы, кемдер астарак кала. Әгәр дә без аларны топ буенча урнаштырсак, кемдер беренче урында Филус, кемдер бераз 10нчы урынгарак кала. Ләкин алар тырышалар, җырлыйлар һәм бу төрлелек дип атала эстрадада. Анан эстрада һәм гомумән безнең концертта Филус
кебек кенә җырлаучы булса, аның кызыгы да, күңеллелеге дә калмас иде. Игътибар иткән булсак, эстрада гел шулай. Башта бер үзенчәлекле тавыш чыга, һәм аннан соң аның популярлыгына ияреп чыга башлый калган җырчылар. Һәм ул җырчылар, аның кебек җырлаган җырчылар узып китә алмый. Һәрбер кеше үзенең бер сегментын белеп ала да, шушы сегментта үсә. Монда да без бер калыпка гына салсак, аның эстраданың төрлелеге дә һәм күңеллелеге дә калмас иде. Мен әйтәм, бу хәдәр минем турда сөйләшүдән соң жанлы концертка чыгып, абынмасам ярар, ялгышмасам ярар дип борчылып тора башладым хәзер. Киресе килеп чыкмаса. Менә мин мондан булдыра алмыйм, эшли алмыйм, катнаша алмыйм дип бөтенләй башка тарткан җырчылар булмадымы? Без ул җырчыларга гомумән шалтыратмадык та. Сез кемнең булдыра алмаган шамалыйсыз инде бит. 165 концерт елына оештырып та белмәсәк инде без бу сорауга. Без аларны шалтыратып чакырмадык та. Әлбәттә бар җырчылар хит булган җырчылар, ләкин инструменталь ансамбльга җырлый алмый торган җырчылар да бар. Бу начармы, юкмы, бу начар дип тә әйтә алмыйм, моны яхшы дип тә әйтә алмыйм. Шуңа күрә алар бу составта юк та. Ильяс, Мен шуны бирмен дип уйлап торган идем, өлгермәдем. Ярар инде, барыбер. Шаталып куйгач сорыйм, билет бәяләре, күпентрәсең, миңа сайтка язып куярга кирәк, билет бәяләрен дә күрсәтергә кирәк. Билет бәяләре төрлечә, 3000 ярымга хәтлек. 1500-дән 3000 ярымнан. Бу кыйммәтлерәк проект булып санала, ни өчен дигәндә, монда бит уен кораллары, музыкаль, инструменталь ансамбль, менә алар егетләргә дә без шушы ансамбльгә дә игътибар биреп китсәк, идалайса гел артистлар ди, без алар да бит бик күп кешеләрен түгә уйлап карагыз. Мәсәлән, рус эстрадасын алсак, без бер концерт буе бер үк музыкантлар уйнап утырмый. Һәрбер җырчының диярлек үзенең музыканты, чөнки күпме җыр өйрәнергә кирәк, уйлап карагыз. 30 җырчы, һәрберсе аерым-аерым җырлый. Мәсәлән, Фазлыйлар җырлап кирип киттеләр булды. Филүшыкты җырлап кирип китте булды. Инструментта уйнаучылар бит алар һаман бер шулык, бер кешеләр, алар уйныйлар, алар 30 җырны уйнарга тиешләр, тереләй барысы да. Без әйтә алабыз, мәсәлән, быел бездә Black Jack дигән төркем, бу инструменталь төркем, монда бар баян да, монда бар флейта, курай да. Мәсәлән, скрипкада безнең инде танылган музыкантыбыз Иркә Гайны кемәлен фамилиясын белмим, Иркә дип кенә беләм аны. Булачак. Шулай ук гитара, бас гитара, булачак бэк-вокаллар булар барысы да бит инде түгел шушы концерт өчен оештырылган төркем һәм аларның репетициялары кайчаннан бирле бара. Һәм без бу инде музыка уен кораллары турында сөйләп киткәнбез икән. Без бүгенге конференцияне ничектер кызыклырак итеп үткәрергә теләдек. Һәм безнең сезгә сюрпризыбыз бар. Тере тавыш дигәч, Айваз Садыров үзе белән музыка уен коралы алып килде. Ул тышкы кыяфәте белән кичкенә генә гитарага яисә балалайкага ошап тора. Ләкин игътибар, бу укулеле Гавай халык уен коралы. Менә шундый күңелле инструмент, дөресен әйткәндә, мин шундый сәйрәк инструментларны җыярга яратам. Уйнаудан бигрәк, чөнки бу хәтта бүлмәне дә ул минем бизәп тора. Бизәп кенә тормасын дидем инде, әзрәк кенә шииркәләп карагач, нидер көйләр чыга башлагач, әйтәм, күңелгә җыр килгәндә, җырларга да була икән, вакыт узарга да була икән дип, вакыт тотам кулыма. Моңа кадәр барабан белән эшләнгән идем, ләкин барабаннарны аны йөртеп булмый. Шуңа күрә бу инструмент улактан оңайлырак, җиңелрәк. Укулеле Гавай инструменты һәм тәрҗемәсе сикереүче бит дип атала, дөресен әйткәндә, чөнки кулларны да сикереп йөрәлеге инструментта бит кебек. Шуңа күрә мин уйлап тапкан бит бу тәрҗемәсе. Хәзер мөмкин булса берәр уйнап карыйммы Гөлназ? Җырлыйбыз. Без бит махсус Айваз бер җыр әзерләдек һәм без Айваз белән анасын бер әзерләдек сезгә. Монда микрофоннан ишетелми икән, юкмы икән? Хәзер дөресен әйткәндә, нинди җырны гына җырларсам да куркып торам. Кайсы гына җырга алынмасаң да авторлар бәйләнер кебек тоела. Ярамый хәзер җырларга күп җырларны уйлап анализ ясап карадым да, эстрада әлегә Рауга бармайын мөһим ул җырын. Әлегә бер генә җыр бар. Ул дөресен әйткәндә эленке хәлдә тора, аның авторларын әле билгеләмәделәр.
Билгелегенче, менә шушы фурсаттан файдаланып, мин шушы җырны җырлап карыйм әле. Красивая, хорошая. Минеке дип. Юлларыңнан узармын, колларыңнан сызармын, бергә үтәрбез узын юлларны. Күзләремә карасың, хисләремне аңласың, икәү җырларбыз синең матур җырларны. Күзләреңнән үбәрмен, күзләреңнән түбәрмен, гөлләрдә сулас. Гафу итегез. Юлларың, хәзер гафу итегез. Плюс булышмыйча, пожалуйста. Юлларыңнан узармын, колларыңнан сузармын. Юлларыңнан узармын, колларымны сузармын, бергә үтәрбез узын юлларны. Күзләремә карасың, хисләремне аңласың, икәү җырларбыз синең матур җырларны. Күзләреңнән үбәрмен, чәчкәләргә күмәрмен, гөлләрдә сула. Сөю булмаса, кояш йөрәгемдә, аяз күңел күгемдә, җаныкаем синең хакта уйласам, очраттым сине, субханалла, яраттым сине, әлхәмдүлиллә, нинди гүзәл син, мәшаллах, мәңгегә бергә, иншаалла, очраттым сине, субханалла, яраттым сине, әлхәмдүлиллә, нинди гүзәл син, мәшаллах, мәңгегә бергә, иншаалла. Bilmәсәң, сөйләр кайчыры бар әле аны. Әйдә. Бу безнең соңгы арада хит булып киткән җыры Бозайваз белән. Бергә җырлыйсың инглиз? Бергә, мин соңыннан гына кушылам. Бу теге беренче теманың дәвамы бит инде без аны социаль челтәргә чыгардык бу теманы, бераз сатира белән елмаеп. Инстаграмда күргәнсездер, шуңа күрә бик күп сораулар булды. Тиргәй башлаганнар, башкарганнар микән дип, тиргәй икәнлекне раслыйсыбыз килә. Әллә күзләре тиеп, өзелдеме дуслык, гаделлекне каян табарга, яшен уты кебек Инстаграмны ярып, скандаллар керде арага. Яни шикелләр итте, урлый алдан сүзләр, алып барган идең бергәләп. Пиар ясау җиңел, ләкин ул бу түгел. Хыянәтең бит ул хыянәт. Менә шулай итеп кенә без пресс-конференцияга җан өрергә булдык. Рахмәт. Жанлы концерт була бит безнең. Һәм бу сорауларыгыз бармы? Ни өчен һаман хайп белән яшисез сез? Бер яктан тегеләр хайп ясый, икенче яктан сез концертларга кешеләрне башладыңыз. Рөстәм, бөтен дөнья хайп белән яши бит. Бөтен дөнья хайп белән яши. Шуңа күрә бездә бер адым, бер аяк теге в одну ногу со временем шагаем дигән кебек. Беләсеңме, монда дөресен әйткәндә хайп дип атау, журналистлар менә яңалык чыга икән, журналистлар аны турда язуны хайп дип атап буламы? Бар тик журналистның реакциясе. Кайбер очракта юмористның реакциясе булырга мөмкин, име? Моны күп кеше хайп дип атый, скандалларга үзенең теге аддагалаганда бока бутын кыстыра дип атарга мөмкин. Ләкин икенче яктан караганда, бу бар тик реакция. Һәм тормыш шулай бара. Һәм мин хәтта аптырыйм шундый кешеләргә. Тагын менә комментарийлар язалар бит, оф, туйдырдылар инде, җитте инде дип. Ләкин шунысы гаҗәп, нәкъ шушы очракларга бик күп комментарий язалар. Меңәрләгән, шул ук сүккән кеше, булай эшләмәгез, булай ясау матур түгел дип үзе үк яза, үзенә үк кызык, үзенә үк рәхәт ул аның. Менә андый комментарийлар булмаса, андый очракларны чыгарып тормаслар иде. Мин шуңа күрә бу ситуацияны кеше йөзеннән караганда, гафу итегез, сез үзегез үк ике йөзле булып чыгасыз. Үзегезгә үк кызык, үзегез үк комментарийлисез, үзегез үк шуны сүгәсез.
Гафу итегез, сүкмәгез, язмагыз комментарий, битараф булыгыз, үзегез битараф булсагыз, мондай очракларда килешеп майшак. Сез битараф түгел, сез битараф булмаганлыктан кулланып, калганнар да шушындый ситуация тудыра. Әйе. Микрофон. Сұрау ба? Татарлар бит, яғни урыслар нормальный инде, урыслар алар бір-бірсіне нәрсер әйтә алар анда, размерларын да бір-бірсіне әйтә алар, любой размерны. Шул дуйтта булсын анда. Бит татарда андай нәрсәле килеп кермәде, или керә башлады. Хәзер керә башладым инде хәзер. Хәтта татар нормаль кабул итә башладым. Татар артистлары бір-бірсіне карата шундай. Без артистлар өчен җавап бирә алмыйбыз, без Үзегез өчен җавап бирегез алайса. Үзебез өчен генә җавап бирә алабыз. Әйе, бер-берең турында бөтенсен ачылып сөйләү дисеңме син, Рөстәм? Ну, монда менә бер генә ситуация булды, әле теге бер-берсе белән ничектер бүлешә башладылар, сөйләшә башладылар, шулай итеп. Шуңа күрә алар өчен без җавап бирә алмыйбыз. Ләкин бүтән, мәсәлән, минем кем беләндер нәрсәдер менә шулай ачыктан-ачык бүлешкәнем юк, сөйләгәнем юк дигән кебек. Шулай бит, теге һәр кеше үзе өчен җавап бирә. Үпкәләү турында сүз булдымы? Үпкәләү дип үпкәләмисезме дип әйт. Монда миңа калса ситуацияны дөрес бәяләргә кирәк. Үпкә дип чыннан да татарларга бәлки хастыр. Менә мин концертлар алып барганда да моның белән еш очрашкаларым булды. Сценарийлар язганда кайбер артистларга төртмәле сүз итеп яздырсаң, ахырдан үпкәләп әйтүчеләр дә булды. Бу очракта инде әлбәттә моңа карарга кирәк. Артист булсаң әгәр дә, син инде шушы авыр сикәлтәле юлга аяк баскансың икән, гафу ит, син инде кайбер кагыйдәләр белән килешергә тиешсең. Теге төрле артистның бит кагыйдәләре бар, һәр вакыт матур булырга тиеш, һәр вакыт кеше янында булганда да югалып калмаска тиеш. Артист инде ул. Һәм монда да әгәр дә синең турында син әзер булырга тиеш артист булсаң, синең турында начар сөйләгәнгә, синең турында начар язганга, синең турында ачы итеп шаярганга, чөнки бу синең артистлык сыйфатыңа керүче бер момент. Син моңа әзер булырга тиеш. Гафу ит, әгәр дә син инде мондайга әзер түгелсең икән һәм моны авыр үз ашың уздырасың икән инде, син әле артистның булырга тиешле сыйфатларны бәлки ирешеп бетмәгән дигән аңлатадыр. Теге мин хәзер артист дип әйтүем, без бит артистны карыйбыз аның иҗат ягыннан гына, җырын, сөйләвен, уйнавын, онытып бетерәбез әле. Бүгенге көндә бигрәк тә барысы да кеше каршында башкарылганда, социаль челтәрләр заманында әле бар икенче ягы менә шушы шәхси тормышны да бәлки кайбер җирдә ачылуына син әзер булып торырга тиеш. Җырчыларыбыз әйтеп китер бәлки бу үз фикерләрен. Мин бераз гына ремарка ясап алам. Үпкәләү турында. Үпкәләү булмас өчен дөрес итеп эшләргә кирәк, дөрес хатасыз. Менә аннан соң үпкәләү булмый. Үпкәләү нәрсәдән чыга ул? Үпкәләү ул чыга дөрес кемгәдер дөрес сүз әйтмәсәң, ләкин үз фикереңне бер кешегә бер итеп әйтеп, икенче кешегә икенче фикереңне җиткерсәң, менә шул вакытта үпкәләү була. Шулай әйтәләр бит, тайна всегда становится явной диләр. Шуңа күрә монда да менә үпкәләү сүзе ул шул яктан чыга торган. Юлис, рәхмәт. Менә үпкәләүгә җиткәнче бездә бит хәзер барыбызда да телефоннар бар, номерларыбыз бар. Әгәр дә ниндидер әйтәсе сүзең бар икән, ниндидер бер фикерең бар икән, бер теге определенный бер җир чыга дип әйтәм инде. Аны бит инде шылтыратышып та, аңлашып та, сөйләшеп та була. Аны кеше алдына чыгарга кирәктер дип санамыйм. Тамаша чыгып белсен моның турында, менә әйдә шуның турында кайнатсыннар дип, миңа калса ул бик матур түгел. Минем очрак белән дә булды, күптән түгел генә тоже бит инде нидә чыкты, журналларда, газетләрдә чыкты. Теге хәзер аңа тукталып каласым килми, ләкин миңа шулай ук шалтыратучы булмады. Миңа шулай ук ничек дип әйтәм, рәнҗеш белдерделәр. Миңа шалтыратып сөйләшсәләр, мен бит сөйләшүгә каршы түгел. Утырдың, сөйләштең, син бит икегез дә бит менә мин дә, ул да сәнгать әһелләре, утырдың, сөйләштең, битте. Аны тамашачыга чыгарып, ниндидер теге пишрак ягын дип әйтмим. Бер-береңә булган дир үпкәне халыкка чыгару мәҗбүри түгелдер ул. Менә алып бару өчен ниндидер теге шаяртып, төрткәләп әйткәндә үпкәләү очраклары буламы сезнең мәсәлән? Юк, менә теге шаярталар икән, гомумән шаяртуны менә Айбаз дөрес әйтте. Әз генә гомумән аңлый белергә кирәк. Әз генә үзеңнең сәнгать кешесе икән, син төрле яклап әзер булырга тиешсең.
һәр нәрсәгә. Безнең турыда без бит нәрсә дисәң дә безне халык белә, безне тамашачылар булай да булмаганны да уйлап чыгарып сөйләр, хәзер тамашачыга үпкәләп йөри алмыйсың бит инде, шулай бит. Шуңа күрә әгәр дә алып баручы концерт вакытында килде икән инде бер импровизационный момент, әйбәт. Һәм ул сиңа шулай, бәлки ул сиңа дөрес барып җитмәдер, син дөрес кабул итмәгәнсеңдер аны. Чык та теге, әгәр дә аңлап бетермәсәң икән, аңлап бетермәгәнеңне сора алып баручыдан. Нәрсә дип әйтәсең килгән ясың дип. Ләкин теге килеп якасына эләктереп алып түгел, килеп сора башта, сөйләшеп кара. Шуннан соң аңлашыла инде. Әгәр дә алып баручының чыннан да сиңа нидер бер төрттүрү эшләсе килгәндер, нидер бер үзендә бер нидер үпкә булырган микән ул вакытта. Ансы икенче эш, ләкин бары сөйләшү белән бетергә тиеш. Чыннан да син кешене бит дөрес аңламаска мөмкинсең, шунысы да бар. Шуңа күрә монда үзара сөйләшү кирәктер, шул гына. Ләкин мин сценаристларга шуны әйтә алам, сценаристларга бер дә ошамый артистларның килеп тыкшынып йөрүләре, мине нәрсә дип әйтеп чыгарасың? Мине менә әйтәле Зинһар, мин яңа шуба алдым дип, һәм ул шуба минем шундый дип, һәм менә бу җырым тиздән хит була дип, менә алай бер дә ошамый сценаристларга шулай бит. Кайберләр киләләр һәм теге Филис кебек якасына эләктереп алмыйлар, мижер арттан йөриләр. Һәм анда якта кит әле минем яннан дип әйтәсе киләме? Артист кешенең эше җырлау, алып барышны калып бару һәм уларның сценарийсы, без әлбәттә бер кешене мыскыллап чыгармыз, үпкәләтеп чыгармыз. Ләкин Айваз әйтмеш инде шаярулар, импровизацион моментлар, киеменә төрттүрү, яисә җырын ничектер кызыклы итеп әйтү, ул бит инде булырга тиеш, ул сценарий, ул кызыклы момент. Бу бит шоуның форматына чыгып эшләнә. Әлбәттә, һәрбер концертның үз форматы бар. Әгәр дә без эстрада жанрындагы эшлибез икән, монда шаярулар ул булырга мөмкин, булырга тиештәдер әле. Һәм бу мен шаяру турында бер генә фикерне әйтеп узыйм әле мин. Бүгенге көндә билгеле менә хәзер Instagramдагы реакциялардан, социаль челтәрләрдәге реакциялардан шуны аңлыйм мин, хәтта кайбер аңлашылып бетә торган üstlükte su üstünde yata торган ситуацияда кеше аңламый. Шаяру белән, ирония, бәлки сарказм белән язылган әйберне кеше аңламый. Кешенең интеллектын миңа калса бер кадәр барбер шаяруны аңлау һәм шаяра белү билгели. Шуңа күрә менә бу өлкәдә дә бераз гына безгә үсеш кирәк дип саныйм мин. Чөнки дөнья күләм практика күрсәткәнчә инде шаяруның берничә иронияның берничә төре бар. Пост ирония бар. Шаяруның өстеннән тагы бер кат шаяру бар. Бездә әлегә бер иронияны да аңламаска мөмкиннәр, теге туп-туры кабул итәргә мөмкиннәр. Әгәр без инде 21нче гасырда яшибез икән, миңа калса шаяруның менә шушы яңа төрләрен дә үзләштерергә, аңларга кирәк. Чөнки көлеп елмаеп эш ул рәхәт. Бәлки шаярган кешегә гел бер төсле генә шаяру шулай ук кызык түгелдер. Шуңа күрә менә шушы иронияны, сарказмны дөрес аңлап, хәтерләсәгез, элегрәк безнең бит гомумән журналистика, татар журналистикасы да шушы сатирадан башланган. Безнең тукайларыбыз да җәмгыятьчелектәге кимчелекләрдән, дәүләтнең кайбер кимчелекләреннән сатира аша көлгәннәр. Һәм бу инструмент түзәтү инструменты булган. Шушы көлеп, кеше үзеннән көлгәнне аңлаган, үзен үзе түзәткән. Бүгенге көндә менә шуны аңлау, дөресрәге аңламау, менә шушы жанрны әзрәк кенә битерде. Билгеле менә Шаян заманында Шаян журналлары бик зур тиражлар белән чыга иде. Хәзер инде ул алар кими, андый сатира журналлары аз. Менә шушы жанрны арттырырга һәм аңлауны, халыкта аңлауны күтәрергә кирәк дип саныйм. Журналистлар, яшән күрә без үзебезнең сценарийларда бу алымны кулланырга тырышабыз. Теге гади генә иң матурлары, шундый шәп җырчы, аның тавышы безне илһамландыра дип кенә түгел, име? Ну җитте инде, әзрәк кенә китик бу схемадан. Әзрәк кенә сатираны чынлап та кулланыйк, журналистик алымнарны кулланабыз. Без журналистлар буларак, моны үзебезнең сценарийларда бик рәхәтләнеп кертеп җибәрә алабыз. Кертеп җибәрә бездә. Илмиран әйтәсе килде бугай үпкәләү һәм журналистик темасына. Нәрсәләр әйтәсе килгән төннәрен крае. Мин әйтәм, менә кемдер әйтте бит сорау. Филис Кахиров бөтен җырчылардан яхшырак җырлый дип. Аягына титтем, талашмадык бит әнә. Әйме. Ишеккач сөйләшербез, әйе. Инде бик күп җырчылар, аларның һәрберсенең үз урыны, һәрберсенең үз стиле бар. Шуңа күрә талашып, нитеп бирсәк, ул кешегә чыгару ул пычрак әйбер. Ул үзең чыгарсың да пиар булып, ул минем мнение. Сен дальше эшләрсең, халыкны талаштырасың берсе-берсенә. Үз тамашачыңны үзеңнән отодвигаешь, этерәсең.
Нинди ник син тегенәргә шулай ясадың дип, мин дөрес булган чиракта да кеше мине дөрес аңламаска может. Нинди һәм минем тамашачым теге җырчыга җырчыны яратмаса да миннән китә ул. Нәрсәгә кирәк ул? Минем өчен бүгенге көндә тамашачыны югалтмаска. Менә шунысы мөһим әйбер дип. Филис белән без дуслар, шуңа күрә дуслашыр бизәйме? Юк дия бул. Шуңа күрә ул үзенчә җырлый, без үзебезчә җырлыйбыз. Менә Фазлыевларның үз стиле. Шуңа күрә каждый на своем месте. Рәхмәт. Безнең матбугат конференциясе азагына якынлаша. Безнең 3 минутыбыз калды. Гөлназ, сез әйтеп китәсез менә нәрсә теләр идегез безнең килгән журналистларыбызга һәм тамашачыларыбызга безне онлайн режимда караган телекләрегезне. Беренчедән рәхмәт әйтәсе килә барлык журналистларга, рәхмәт коллегалар килүегез өчен безнең шушы проектка, безнең концертка юнәлгән игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт, чөнки журналистлар ничек язудан, ничек тәкъдим итүдән тамашачы фикеренең 60% тора. Калганы үзе күреп фикер йөртү, журналистлар да тәэсир итә халык фикеренә, халыкның күз аллауына дип әйтик. Шуңа күрә без язганнарны, без сөйләгәннәрне дөрес итеп язып чыгарсагыз, үзегез тәкъдим итсәгез, без сезгә бик рәхмәтле булабыз, чөнки гадәттә хәзер китеп биттеге бераз гына мәгълүматны икенче төрлерәк бурып җибәрсәң, ул икенче мәгънәгә ия була башлый. Рәхмәт, бердәм булыйк, бергә эшлик. Сезне үзебезнең концертларыбызда көтәбез. Килегез, бик күп проектлар тәкъдим итәбез. Монсы тере тавышка нигезләнгән проект Татар радиосы хитлары. Аннан тыш әле безнең Алла берсә тагын пресс-конференцияларда очрашырбыз. Чираттагы пресс-конференция ул Халыкара Татар җыры фестиваленә багышланган булыр. Ансы инде 22 декабрьдә булачак дип анонс рәвешендә әйтеп тә куябыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Рәхмәт барыгызга да.